Хайырлы күн, хөрмәтле тыңлаучылар. Темес башкорт тарихи мәдәни үзәге 14 декабрь башкорт теле көненә арнап башкорт телендә һирәк кулланылган яки кулланыштан төшеп калган сүзләр дигән темага видео тасма тәкъдим итә. Беренче сүзем ул башкорт яугирләренең яуда кулланган менә хызма яки булмаһа капсуллы мылтыктың кәрәк яктаракларын атап үткән килә. Минең кулымда ысын оригинал дип әйтәйгәндә, кулымда котукса. Котукса ул урысча әйткәнчә парахновица менә ошо аркыры куелган әйбергә басу менән ошоның һәмәгә асыла һәм кәрәкле дарыны, порохты ошонда коярга мөмкин. Менә бул инде бул әйбер миқдар дип атала, уны күптәр үлсәү дип тә белә инде. Һәм ошо миқдар менән коралдың көбәгенә халып дарыны төйә торган булгандар. Төйү өчен менә ошоны мак пажаны төйү өчен инде дропты, менә бул дропты этү өчен, картышты этү өчен кулланылган шомпол инде русча әйткәнчә шомпол кулланылган. Һәм шул ук вакытта бул яу әйберендә менә ошо токсай булган, токсайдың исендә фистон, без күптәр пистон дип әйтәбез инде. Шул ук вакытта икенче токсайда йөртелгән дроп бөртөксә. Уның исем исеме бөртөксә. Һәм зуррак токсайда булган, уның исендә картыш йөртелгән. Менә бул хунар һәм яу әйберләренең кулланыштан төшеп калган атамалары. Бул беренче, икенченән инде кайда гына булмаган кешеләр, яуда булһынмы, я булмаһа яланда булһынмы, башкортлар кар өстендә усак яккандар. Әлбәттә, калын кар өстендә усак ягу бик авыр. Уны якып караңгына кеше белә. Шуңа күрә башкортлар үзләре белән ошондый тимерләр алып йөрткәннәр. Бул аталган утлык дип аталган утлык. Ошоны халып инде уның өстендә, менә күрәһегез, мин аны күрәтеп торам, менә күрәһегез, усак янып ята, усак янып ята. Ошоны халып, ошоның өстендә усак, тимер өстендә усак ягу күпкә агасты яндыру күпкә еңелрәк. Һәм бул уттыксаны үдең менән алып йөртүдә бик уңай инде. Ни өчен дигәндә, уттыксаны яу вакытында башкорт ошонда илмәккә илеп, үденең күкрәген яки булмаһа аркаһын ошо әйбер менән каплаган. Ягъни русча әйткәнчә бронежилет ролен үтәгән. Шулай итеп, безнең игътибарыгызга онытылган хәрби һәм яу әйберләренең атамалары дигән темага сыгыш булды. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.